İldar abi, mene kileşek konsertiniz hazırlanasız. Başka yıllardan ayırmalı bir indi yangalık var mı? Başka yıllardan ayırmalı her vakitte şayana konsert koyan jırlar hazırlayız. Hem uylap turabız bir yangi muzikant bolur dep, bu bizning planımız boyunca tagın bir gitarist bolurga tegiş eger barsıda barıp çyksa. İkinçiden başka yıllarga qaragandagı ayırma, biz bu yıl Bulak teatrında tugul, Chinatown kafesinde, Çoluk Bulak uğramında. Bunun men bilmemen de o bizge oңайыраак болурму яки керисинче оорураак болурму, чөнки Chinatown'da биздин иштегенибиз жок эди, ойногонубуз жок эди. Булакка үйрөнүп кеткен дегенде, чөнки 2 yıl реттен анда болду концертлер. Мына ушул. Ауырын өзгөртүп нерседен тура табышы жакшыраак Chinatown кафесинде. Юк, мында улай бирлер аркасында түгел, кызганычка каршы анда табыш керисинче оорураак болурга мүмкүн. Ничек дип әйтим, безгә тәкъдим иттеләр, кешеләр үзләре чыгып, без килештек, шул гына булды. Бернинди дә аерым әйбер юк монда. Bir тапкыр әйткәндегез, мин yılga бик сирәк ясарга тырышам чыгышларны. Елга беренче тапкыр гына, соңра да сезнең чыгышлар бик еш күзәтелә башлады. Бу нәрсән уйлыйсыз, нәрсә шулай эшләдегез? Менимчә, сез ялгышасыз. Алар ешта түгел, сирәктә түгел. Алар нинди тәртип белән барган, шушы тәртип белән бара. Biz тәкъдим иткән урыннарына кирәк акмаска тырышабыз. Әгәр барыбызның да эш буенча эштән китә алабыз икән, буш вакытыбыз бар икән, зуррак чыгыш булса, репетиция эшләргә вакытыбыз бар икән, менә шушы ничек дип әйтим, менә дөньяви хәлләрдән генә тора торган әйбер инде, аерым сәбәбе юк. Җәй көне күбрәк һәр вакыттагыча фестивальләрдә йөрелә, елга 1-2 тапкыр каядыр чит илгә чыгыла. Шул үз тәртибе белән бара. Мин әйтмәс идем, ешрак җырлыйбыз яки сирәгрәк җырлыйбыз дип. Фестивальләр турында кайсы фестивальләргә чакыру бар бу ел? Бу ел җәйге фестивальләргә Перим бар, тик аның үзенең датасы да бик билгеле түгел кебек. Тынычлык яратылышы фестивалендә, я? Тынычлык яратылышы фестивале. Шулдыр бәлки. Мен аның нечкәлекләренә төшенмәдем дә, чөнки ул хәтле ерак әйберләрне без гадәттә планлаштырмыйбыз. Ничек барып чыгар, белмим. Менә шул 9 көнне Chinatown 9 февральдә Казан була инде, аннан соң 20 мартның 20-ләрен тирәсендә Мәскәүдә шул ук Chinatown кафесы булыр дип көтәбез, әгәр барысы да тәртиптә булса. Аннан аргы планнарына әлегә Яратам дисең син, шуның өчен ятәвеннән ваз кичәр дисең син. Югыргам син ваз кичмә, яшәүләрең яшәвең, минем өчен кыйммәт бар нәрсәдән. Югыргам син ваз кичмә, яшәүләрең яшәвең, минем өчен кыйммәт бар нәрсәдән. Яратам дисең син, шуның өчен бар дөньяда бында дисең син. Югыргам син, онытма, дөньяны шул дөньяда, мин яшим бит онытма син аны. Югыргам син, онытма, дөньяны шул дөньяда, мин яшим бит онытма син аны. Югыргам син, онытма, дөньяны шул дөньяда, мин яшим бит онытма син аны. Min yaşın bir tanıtma sin kanım.